героебыз, инде социалистик хезмәт герое. Сез безнең районыбыз өчен генә түгел, республикабыз, илебез өчен горурлык чын мәгънәсендә шушы бәйрәм белән ихлас күңелдән котлыйсы килә. Беренче чиратта иң мөһиме сезгә саулык, сәламәтлек, балалар, аныклар игелеге күреп, матур тормышта яшәргә. Менә һәр вакытта сезнең белән аралашып яшибез. Аллаһка шөкер, киләчәктә дә шулай була күрсен. Сезнең турыда инде күп сөйләргә була. Шулай бит яшь булуын өчен хезмәтнең асылын, тормышның асылын аңлатып, шулай бит менә әле бу китапны да карап утырдык. Китап чыкты бит инде. Алла бирсә, без моны үзебезнең яшь булуын өчен, үзебезнең шулай бит яшьләребезгә, балаларыбызга үрнәк итеп, biz менә бу бөтен библиотекаларда, бөтен мәктәпләрдә булырга тиеш. Шуңа күрә сезнең примерда Алла бирсә яшьләребезне тәрбияләргә исән-сау булыгыз, авыртмагыз, бәйрәм белән сезне.